Сәлам, Раушан. Исәнме, Камилә? Сирәк хәбәрләшәбез. Вакыт тиз уза. Әле генә киткән идең. Ничек укып йөрисең? Яхшы, рәхмәт. Тырышсаң, барысы да була. Син булдыра торган кыз бит, Камилә. Авыр түгелме? Юк, менә сессия тамам. Хәзергә бераз иркенрәк. Чит илдә укуның айырмасы бардыр инде. Һәр уку йортының үзенчәлекләре була. Әйтик, монда предметларны сайлап өйрәнү мөмкинлеге бар. Бездәге кебек һәр дәрестә бер үк студентлар белән укымыйбыз. Әгәр нинди дә булса бер лекцияны тыңлыйсың килсә, аңа алдан язылырга мөмкин. Яшәү шартлары ничек? Начар түгел. Монда барлык студентлар да кампуста яши. Безнеңчә тулай торак була инде ул. Университет биналары да, кампуслар да бергә урнашкан. Кечкенә шәһәрчек кебек. Интернет аша фотолар җибәрермен әле. Алай икән. Бездәге шикелле кичәләр, фестивальләр, төрле чаралар да була торгандыр инде. Бик күңелле яшибез. Шулай да Казанга кайтасым килә. Өйне, әти-әнине, дусларымны барысын да сагынам. Мин сине аңлыйм, Камилә. Без дә сине сагынабыз. Кайтуыңны көтәбез. Ярар, дустым. Иркенләп сөйләштек. Дусларга миннән кайнар сәлам тапшыр. Ярар. Тапшырырмын. Хәзергә сау бул.